Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, барчагызга да хәерле имен көннәр. Без 31-нче Татар яшьләре көннәренә багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез. Һәм безнең бүгенге спикерлар: Илдар Ирекулы Гыйльметдинов, Россия Федерация Дәүләт Думасы депутаты, Татар Федераль Милли мәдәни автономиясе совет рәисе, һәм Зөлфия Зөфәр кызы Ибляминова, Идел яшьләр үзәгенең директоры. Илдар Ирекулович, иң беренче булып сүз сезгә, менә Татар яшьләре көннәренең инде 31-нчесе. Билгеле, ул 31 ел элек бер төрле булган. Менә шушы 3 ел дәвамында ул үз алдына куйган максатларга ирешә алдымы һәм меңләгән яшьләр әлеге чара аша узган. Бүгенге көндә алар регионнарда чын мәгънәсендә активмы? Бик зур рәхмәт. Менә вакыт ничек узган шуннан беләсең, шушындай чаралар 31 ел элек минем исемдә беренче Татар яшьләре көннәрен уздырып йөргән вакытлар. Әле вакытлар Советлар Союзы, үзегез беләсез, вакыты, тарих, бу Татар яшьләре көннәренең тарихы нык бай, нык кызыклы. Менә әйтәсем килә, без бер елны да бу чараны уздырмыйча калмадык. Нинди генә авыр вакытлар булмасын 90-нчы елларда. Акча мәсьәләләре дә бик кыен вакытлар булды. Гомумән, менә шуңа карамастан, һәр елны һәм аның үзенең тарихы бар, һәм аның үзенең бу чараларда катнашкан яшьләре бар. Алар инде күбесе хәзер үсеп җитеп, әбиләр, бабайлар булып беттеләр. Күп кенә бу шушы чаралардан чыккан яшьләребез республиканың төрле оешмаларында эшли. Анда администрация, президент администрациясеннән башлап, башка төрле чараларда. Әлбәттә, алар ул вакытта күбесе студентлар иде. Мин ул вакытында әле өлкә комсомол комитеты оешмасы исеменнән бу чараны уздырып җөрдек. Ул елда мин өлкә комсомол комитеты секретаре идем. Һәм ул беренче тапкыр шундый чара иде. Әле аңлашылмаган, ничек итеп яшьләрне җыябыз, кемнәр килә, теге квоталар биреп регионнарга. Барыбер квотадан тыш яшьләр килделәр. Идел яшьләр лагерында. Әле анда без бер үзебез генә түгел идек, башка ял итүчеләр дә бар иде, чөнки ул Идел яшьләр лагеры гомумән үзенең ул вакытта ял итүгә путевкаларын бөтен ил буйлап тарата иде. Шуңа күрә анда башка төрле чараларда уздырыла иде. Менә без шунда кирип, беренче тапкыр бу чараны уздырдык. Бик нык ул вакытта яшьләр, татар яшьләре төрле төбәкләрдән килеп, бигрәк тә инде оештыручылар казанлыклар иде, мондагы Татарстан татар яшьләре. Андагы бөтен эчтәлеген без шулай сөйләштек, яшьләр үзләре билгеле иде. Үзләре менә хәзер Зөлфия барсында әзерләп бирә, без бергәләп барсында оештырып бирәбез. Килүләрен, экскурсияларын, программаларын, ашатуларын, эчертүләрен, эчтәлеген, ул вакытта менә эчтәлеген алар үзләре нинди чаралар уздырырга, һәрберсе алайды, һәрбер юнәлешне үткәрергә, теге сәясәткә бәйләнгән чаралар булсынмы ул, кемнәрне чакырырга, нинди түгәрәк өстәлләр оештырырга, кичке яктан инде уеннар оештырырга, менә барсында үзләре оештырып, үзләре башлап, бер кемне дә бу эшкә читтән кешеләр тартылмый иде. Шуңа күрә бәлки аларга ул чаралар якында булгандыр, үзләре оештырганга. Аннан соң инде әкрен генә менә тора бара. Без теге дәүләт органы буларак балалар һәм яшьләр комитеты, һәм аннан соң яшьләр һәм спорт министрлыгы, аннан соң Идел яшьләр үзәге, шушы министрлыклар белән берлектә инде дәүләт тарафыннан оештырыла башлагач, бу чараларны күбрәк менә әзерләп бирә башладык дип әйтәсем килә. Төрле регионнардан бик күп читтән бик күп яшьләр килә иде, башка анда Казахстан, Үзбәкстан, Төркия, Австралия, анда кайсы илләрдән генә татар яшьләре ул вакытта килмиләр иде. Безнең башка регионнардан да күпләп һәр вакытта да менә без лагерьганда мисал өчен 180 кешене алырга мөмкинчелек, ләкин һәр вакытта да бер 30-40 кешегә күп итеп киләләр иде. Хәтта кача-пуса йөрүчеләр дә булды инде, теге урыннары булмагач, аны әлбәттә алар бер кем дә куып чыгармады.
Ләкин менә шундыйрак күбрәк состав белән дә кайбер регионнар бигрәк тә башкортлар, башкорт дип инде Башкортстанда яшәүче татар яшьләребез шулай күп итеп аралашып килә иде. Бу татар яшьләреннән күп кенә читтә яшәгән безнең татар оешмаларыбызның активистлары килеп чыкты. Аларны хәзердә шунда актив катнашучы яшьләребез. Бу инде шушы татар яшьләре көннәренең менә аларга булган йогынтысы, тәэсире дип әйтимме соң инде. Сез беләсез, 90-нчы елларда әле менә шушы без әйтәбез инде суверенитет Татарстан дип жүргән вакытлар, алар инде лагерьдан чыгып та китәләр иде. Монда мәйданга барып булганып талалар иде. Флаглар күтәреп тә, башкасын да азатлык дип тә, шуңа күрә без инде аларны кире алып та кайтарганнан соң барып тиешле оешмалардан лагерьга кире. Монсы да ниндидер теге ачулык белән түгел, аларның усаллык белән түгел эшләнгән эшләре. Чынлап та менә йөрәкләреннән җанып, әйе, без татарлар, әйе, біз менә телибез анда Татарстанның тагында үсүен, әйбәт үсүен дип, шуңа күрә җыелышып аннан соң Болгарга китеп барадыр без аларны һәр елны. Ул вакытта инде аның мөмкинчелекләре шулай иде. Омега алып, Омегка барыбыз бергә төялеп, 1 сәгать шунда барып, анда сабантуйлар уздырып, шул Болгар җирлегендә андый чараларда күп үткәрелде. Гомумән, бу чараларга республикабызның төрле мәртәбәле кешеләре килеп алар белән очраша иде, төрле түгәрәк стәлләрдә, төрле бик җиңел булмаган темаларына керешеп, һәм бигрәк тә инде яшьләргә төрле региондан килгән татар яшьләренә бер-берсе белән аралашырга, бер-берсе белән ничек итеп эшләрне оештырганда ярдәм итәргә, бер-берсенә нинди кемдә нинди кызыклы эшләр бар, шулар белән алышынып, һәм инде без дә аларга ничек итеп төрле чараларны, татар чараларын уздырганда, ничек итеп Татарстаннан ярдәм алырга була, ничек итеп Татарстан төрле фестивальләр, конкурслар үткәрә, ничек итеп аларда катнашырга була, ничек итеп без анда аларга барып ярдәм итәбез, төрле чаралар уздыруда, телне саклау мәсьәләсендә яшьләрнең роле ничек булырга тиеш, аларның өлеше нәрсәдә чагыла. Менә буларның барысы да шушы татар яшьләре көннәреннән чыккан төрле чаралар. Шул үз вакытында оешылган теге азатлык татар яшьләре оешмасы да беренче адымнарын менә шушы татар яшьләр көннәрендә башлап җибәрде. Алар шунда оеша башладылар, шунда аңлашып, шуннан соң килеп чыккан оешмалар дип әйтәсем килә. Мин шуңа күрә бу татар яшьләре көннәрен күп кенә татар мөхитенә багышланган инициативаларның башланышы дип саныйм. Шуңа күрә әйтәм, әле советлар вакытында ук башланып киткән шундый зур чара иде. Һәм менә хәзерге бүгенге көнгә кадәр яшәп килгәч, бу күрсәтә аның әһәмиятле икәнен, кирәкле икәнен. Менә Зөлфия әйтеп китер, күпме ничә регионнардан, сез беләсез, без бергә эшлибез, федераль милли мәдәни автономия бу чараны гамәлгә куючыларның берсе. Оештыру моментларында да, регионнардан яшьләрне китертү ягында да, менә монда 30-га якында 30 регионнан татар яшьләре киләчәк. Сез беләсез, безнең милли мәдәни автономияның бүгенге көндә 54 регионда безнең региональ автономиялар эшли. Без тагын бер тапкыр әйтәм, без милли мәдәни татарларның автономиясе буларак илдә иң зур милли оешмаларның берсе. Иң зурысы да әле булмаса. Бездән дә зуррак милли оешмалар оешкан, үзенең структурасы булган менә шушы регионнарда, һәм актив рәвештә эшли торган, безнең бер генә дә бик сирәк теге бөтенләй әкретен генә эшли торган автономиялар бик аз дип әйтәсем килә. Күбесе актив рәвештә эшлиләр, актив хәрәкәтләнәләр. Безнең белән федераль үзәктә хисаплаша, санлы дип әйтәсем килә. Без Россия президенты каршындагы теге совет әгъзасы да булып торабыз, һәм теге федераль агентствода һәр вакытта да безнең фикерне тыңлап, безнең сүзләрне ишетеп, без менә шундыйрак юнәлештә хәрәкәтләнәбез. Бик зур рәхмәт. Менә бәлки мин теге күптә сөйләргә мөмкин, төрле чаралардан кызыклы
өлешләрендә, кыенлы яки җиңелрәк булган өлешләрендә, ләкин минемчә күбрәк сүзне Зөлфиягә биреп. Әйе, хәзер сүзне Зөлфиягә тапшырыйк. Беренчедән, быел кайсы төбәкләр бар, моңа хәтле катнашмаган регионнар бармы? Һәм гадәттә бит инде программада ел саен ниндидер яңалыклар була. Быелгы программада ниләр бар, яшьләрне ниләр көтә һәм ачу тантанасы хакында да аерым әйтеп узсагыз, чөнки безнең коллегаларның да анда бәлки эләгү мөмкинлеге булыр. Рәхмәт. Рәхмәт. Хәерле көннәр барыгызга да. Быел Татар яшьләре көннәре безнең 31-нче тапкыр оештырылырга тора. Ул регионнар дигәндә инде әйтеп үтелде. Безнең быел 30 регионнан без заявка алдык. 30 регионнан катнашучылар көтәбез. Әйе, алар арасында инде һәрдаим катнашып килә торган Әстерхан, Иваново, Пермь, Новосибирск, Нижний Новгород һәм башка шундый өлкәләр дә бар, һәм шулай ук соңгы елларда катнашмаган, алардан катнашлар булмаган регионнар да, мәсәлән, Коми Республикасы, Волгоград өлкәсе, Калининград, алар махсус шылтыратып, безнең менә Волгоград күптән түгел генә шылтыратып, безнең менә яшьләр хәзер актив эшлиләр һәм аларның бик җибәрәсебез килә, аларның мотивацияләсебез килә дип тагын безнең белән сөйләштеләр, һәм без әлбәттә аларны бик шатланып кабул итәргә әзер. Чөнки бу беренче чиратта әлбәттә яшьләрнең танышу, тәҗрибә уртаклашу, үзләренә мотивация алу, тагын да эшләргә ниндидер көч алып китә торган, җыя торган урыннары. Һәм без шуның өчен бөтен мөмкинлекләрне дә булдырырга тырышабыз. Аларның да таныша, бер-берсе белән төрле проектлар эшли, бер-берсенең программага килгәндә менә инде безнең һәрдаим алар үзләренең өлкәләрендә эшләгән проектлар белән таныштыралар, үзләренең өлкәләрендә эшли торган, үзләренең татар яшьләре оешмалары белән таныштыралар һәм бүлешәләр үзләренең анда эшләгән эшләре, төрле проектлары белән. Шул рәвешле бер-берсеннән ниндидер яңа информация, бер-берсеннән яңа белемнәр алалар һәм бу аларга тагын да үзләренең эшчәнлегендә кулланырга ул яңа белемнәрне һәм яңа төрледән төрле чаралар оештырырга ярдәм итә. Программада шулай ук безнең әлбәттә бу уку кебек менә бу проектлар белән эшләү, алар буенча ниндидер комментарийлар алу, андый ниләр дә бар, төрле дискуссион площадкаларда хәзерге көндә булган безнең халкыбыз өчен мөһим булган ниндидер мәсьәләләрне сөйләшү кебек һәм яшьләр өчен мөһим булган мәсьәләләрне сөйләшү. Шулай ук әлбәттә ул ниндидер күңел ачу чараларда аларның бергә кушу, бunda бергә төрле чараларда катнаштыру, таныштыру кебек эшләр өчендә инде төрле чараларда оештырыла. Без аны инде мәдәни программа, культурный программа дип атыйбыз. Быел бераз генә безнең пандемия булган аркасында шулай ук ниндидер шикләүләр саклана, шуңа күрә ниндидер кайдыр чыгып йөрүләр булмаячак. Волга базасында безнең планлаштырылган ул үткәрү. Әмма ачылу тантанасы буенча безнең җыелабыз 14 көнне безнең Абдулла Кариев исемендәге театрда 13:20-дә ачылу тантанасы булырга тиеш һәм журналистларны да шулай ук сезне дә анда көтеп калабыз әлеге чарада. Менә кыскача әйткәндә сорауларга җаваплар шулар. Рәхмәт, Зөлфия, тагын бер. Зөлфия әйтте, проектлар алар чынлап та үзләрендә төрле проектларда эшләп киләләр. Без берничә ел аларның проектларына, шушы программаларына грант та биреп алдык. Аларга мотивация сары өчен теге акчасыз гына бит инде хәзер бер булмый, әллә зур акчалар түгел, ләкин шуңа карамастан менә без сайлап алып берничә проектка, берничә регионда грант үзебезнең автономия исеменнән грант формасында биреп, аларның проектларын тормышка ашыруга ярдәм иттек. Киләчәктә дә бу безнең практика бар. Без бу тагын уйлап бетербез, бергәләп тагын проектларга, бәлки шу очрашу вакытында әйтербез, әзерләгез проектларыгызны дип. Без әзер моңа теге
ярдәм итәргә. Безнең булды еллар тагын бер хәзер ничектер ул Идел лагерында гына түгел, менә шулай ук пароходка утыртып Казаннан берничә регионны алып, мисалан чынында Ульян, Самара, Саратов шул якларга да барып әйләнеп кайта торган. Чөнки үзенчә инде шул регионнарга да килеп төшкәч яшьләр, анда да инде төрле чаралар уздыралар иде. Алар шундагы татарларга да, андагы яшьләргә дә үзенә күрә бер мобилизация буладыр. Алар тек аралашып, кызык иттереп каршы алып, һәрбер регионның үзенчәлеге бар бит инде. Сарытауда яшәгән татарлар, Ульянда күрсәтерлек эшләре дә бар. Бу яктан да киләчәктә бу юнәлешендә бөтенләй ташлап бетерәбез дигән сүз түгел, ләкин күреп торасыз заманасы ничек теге бик әллә кая чыгып йөри торган мөмкинчелекләр әлегә кысылды. Шуңа күрә менә Идел яшьләр лагере кыссаларында гына быелга. Тагы бер шундый сорау, безнең алда зур чара көтә, җанисәп. Татар яшьләре көннәре программасында әлеге темага кагылып үтәсезме? Спикерлардан кемнәр чакырылган һәм яшьләр белән ул хакта аралашу, фикерләшү булачакмы? Безнең җанисәп темасы әлбәттә инде хәзерге вакытта шундый алда тора торган иң мөһим темаларның берсе булып тора. Һәм шуңа күрә моңа кагылып үтми мөмкин түгел. Безнең тарихчылар безнең белән булачак, безнең гомумән анда мастер-класслар бара һәм лекторлар безнең белән төрле юнәлешләрдә эшләячәк. Шуңа күрә безнең планлаштырылган җанисәп буенча ул программа дәвамында, берничә көн дәвамында ул этно-тарихка кагылып үтү һәм шуның белән бәйле шушы җанисәп темасына да керү һәм җанисәпнең безнең механизмнарында менә бу онлайн рәвештә ничек эшләргә була һәм онлайн булмаса ничек онлайн да анда үтү кирәк инде, менә шуларны да аңлатып үтү, шундый механизмнарын турында да сөйләү булачак. Кем сөйләячәк? Безнең тарихчылар Фаяз Абайхудин һәм Руслан Айсин бу теманы алып барачаклар. Хөрмәтле коллегаларга үзем аңлатам барып, матур иттереп, исәпкә булсам, чарашуда ни өчен сайлауда катнашырга кирәк икәнен беренче чиратта. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз рәхим итеп Гадел. Гадел Әхмәтҗанов, Татар-Информ. Беренче сорау минем Илега әфәнде сезгә. Менә сез әйттегез, узган елларда катнашучыларның грантларына, проектлар өчен грантлар бирә идек дип име. Быелгы татар яшьләре көннәреннән соң грант бирү күздә тотыламы һәм гомумән аңлап бетермәдем, нинди эчтәлектәге проектлар бу? Татар телен саклаумы, милләтне үстерүме, нәрсәгә юнәлдерелгән проектлар тәкъдим ителгәндә? Рәхмәт. Быел әле бу без аңа кагылмадык. Бу быел яз көне үтте инде ул безнең. Анда яшьләр үзләренең проектларын, анда телгә дә кагылышлы проектлар бар иде. Анда теге төрле чаралар уздыруга башланганда, шул үзләрендә уздыра торган. Без Татарстанга килеп түгел, шунда менә Сарытаудамы ул, Ульяндамы ул, Пермдәме ул, Төмәндәме ул, менә алар үзләре шунда шуларның проектларын, алар эшләгән проектларын тормышка ашыру өчен шундый ярдәм. Моны киләчәктә дә бу эшне алып барырга кирәк дип саныйбыз. Без аны алып барабыз. Менә быел яз көне ясадык нәтиҗәләрне. Ул регионнарда татар яшьләре өчен яшьләр оештыра торган проектлар, ул мәдәниятне, телне популярлаштыруга юнәлтелгән проектлар һәм быел аны автономия игълан иткән иде ел башында һәм апрельдә безнең Заман блогинг мәктәбе вакытында Илдар Ирекович белән очрашуда ул анда әйтте, быел проектларында кемнәр җиңгәнен, ул Новосибирск өлкәсе белән Пермь өлкәсе быел җиңделәр һәм алар инде хәзерге вакытта бу проектларны тормышка ашыру өчен алып баралар. Тагын сораулар. Гадел. Менә сез әйтеп Зөлфияс. Юк, безнең проектлар күп бирә. Зөлфия, сорау сезгә. Менә сез әйтеп киттегез, Коми, Волгоград, Калининград быел беренче булып катнаша дип. Бу
аларның гомумән катнашканы юк идеме? Яисә инде күп еллар катнашмыйча торып, хәзер яңадан восстанавливаться итеп башлап җибәрделәрме ничек? Юк, аларның элек катнашканы булган дип беләм. Һәм соңгы елларда бик актив түгелләр иде. Комида ныклы татарышмасы Волгоградта да узак еллар алар гомумән катнашып килделәр. Ләкин менә соңгы вакытларда соңгы берничә елда яшьләре актив булганнары китеп китә бара. Алардан соң буын я килеп өлгермәй, я актив булмыйлар. Анда бит зур кешеләрне җибәреп булмый. Анда безнең андыйлар да бар кайбер регионнардан инде бер 15 ел киләме? Шундыйлар да бар. Мен хаман яшь дип. Яшьләрне җитәкләп килүчеләр бар бит безнең андыйлар. Андан соң мин карап торам, монда сүздә юк инде. Без әйтергә кирәк, автономиялар белән мин үзем бик тыгыз элемтәдә, чөнки безнең Татар-Информның җанисәп сөйләшү проекты бар иде, беләсезләр инде. Бөтенесе килә, күрә. Ләкин менә монда да шушы автономиялар урнашкан төбәкләр саналган, чит илләр. Мәсәлән, мин үзем бик тыгыз эшлим Америка татарлары белән. Алардан ничек менә килми. Алар миңа калса бик кытлыгып тора, чөнки менә бу көннәрдә икесеннән алып 6-сына хәтлек, менә кичә көнгә хәтлек алар, андагы Америкадагы татарлар үзләре җыелып, пикник ясап, кемпинг ясап, 4-5 көннән шушылай җыелып йөри. Чөнки аларда кытлык бар, спрос бар, ихтыяҗ бар. Ни өчен аларны чакырмыйсыз? Америка турында түгел, гомумән чит илләр турында. Безнең пандемия безнең зур әсәймсең инде. Кыенлыклар белән әле буларны да китереп, аларны да дип әйтәмсең инде. Шунда тотып битсен инде бу пандемиялар. Без һәр вакытта да читтәге татар яшьләрендә чакырга әзер генә түгел, ул кирәк тә. Һәм гомумән ул шулай да, бу бит безнең гомер буена бөтен дөнья татар яшьләре көннәре дип башланган чаралар иде. Без моңа әзер, ләкин менә бу ситуациядә без читтән китә алмыйбыз әлегә кадәр. Бераз дөньялар яхшыртуга киләчәктә чакыру юнәлешендә әлбәттә шулай бит Илфия, без әзер дип әйтәсем килә. Зинһар әллә нәрсә уйлый күрмәгез, специально чакырып икән дип түгел, менә шундый чикләүләр бар. Һәм безнең заявкаларны кабул итү ачык рәвештә дә бара. Гомумән регионнар белән дә теге элемтәдә торабыз, ләкин шул ук вакытта ачык рәвештә безнең анда төрле җирләрдән бирергә мөмкин, һәм без аларны чакырмыйбыз түгел. Бу беренче чиратта әлбәттә менә бу елгы чикләүләр белән әйтеп үтәргә кирәк. Бу ел регионнарга барсына да ПЦР тест үтеп килергә кирәк бу чараларда катнашыр өчен. Яки инде прививка ясалган булырга тиеш, шуңа күрә үзенең чыгымнарын да сырый. Ансында инде истә тотырга кирәк бу чиракта. Менә 30 төбәк катнаша дидек, барлыгы ничә кеше? Анда бит делегатлар килә, бер шәр генә кеше түгел, һәм узган ел белән чагыштырганда, үткән еллар белән. Сүздә ул кимидер инде, чөнки монда 100%-ка тутырырга да ярамыйдыр инде, яшьләр үзәген. Ничегрәк соннар? 180 кеше барлыгы катнашучы. Бу бу былтыргыдан белемчә безнең 150 кешеме былтыр катнашкан иде бугай. Ялгышмасам, быел 180 кеше. Димәк, пандемия булуга карамастан кешеләр? Ләкин ул базаны тулысынча тутырылган түгел, чикләүләр белән. Менә монда язылган иде тагын татар теле дәресләре дигән, бу КФУның филология бүлегеннән килеп укыталармы, монда белгечләрдер бит инде ул. Безнең менә бу язылган, анда безнең остаханәләр төрле белгечләр килеп укыта. Без һәм татар теле дәресләре буенча безнең күп еллар без тыгыз элемтәдә эшлибез Николай Абый Максимов белән. Ул безнең белән булачак. Бик кызыклы теге методикасы, аның үзенең бик кызыклы методикасы. Шул методика белән ул яшьләрне теге нәкъ менә сөйләшүне итүне алып бара инде. Анда бит инде 5 көндә әллә нәрсә укытып булмый. Һәм башка мастер-классларга килгәндә анда бар безнең мәсәлән журналистика, безнең Луиза Закирова алып барырга тиеш, вокал Айсулу Габдинова,
безнең булачак вокал буенча дәресләрне алып барачак. Шулай ук тарих буенча әйтеп үттем бугай остаханәләр һәм кул эшләре буенча безнең Лейсән Газиева модельер. Һәм яшьләр көннәре дә булсын, яшьләр дигәч бит инде беренче чиратта инде блогерлар күз алдына килә. Инстаграмда, ТикТокта, Ютубта инде сәхифәләр алып барган кешеләр күз алдына килә. Ачылыш тантанасында шул блогерларның чыгышы көтеләме? Гомумән әлеге көннәр барышындалар булачакмы? Һәм ачылышта артистлар чыгыш ясаячакмы? Кемнәр булса? Блогерлар буенча безнең Идел яшьләребездәге Заман татар блогинг мәктәбе дигән аерым чараны оештыра. Шуңа күрә без анда да блогерларны җыйгач, монда да аудитория бер булмасын өчен беренче чиратта аларны күпләп чакыруны күз алдында тотмыйбыз. Хәзер һәрбер кеше диярлек блогер инде ул интернетта эшләтә бара. Шуңа күрә араларында блогерлар күпме юкмы икән әйтә алмыйбыз, барысын да белешмәдек. Махсус ниндидер популяр блогерларны чакыруны күз алдында тотмадык монда. Ачылу тантанасы буенча хәзерге вакытта билгеле без әлегә чакыру процессында Илдар Иркевичны булыр дип көтәбез. Безнең министрлыктан әлбәттә вәкилләр булыр дип көтәбез. Һәм шулай ук безнең анда концерт номерлары белән барыр дип күз алдында тотыла инде. Блогер дигәч менә мин дә барган җиргә төшерәм, күрсәтәм, Инстаграм. Сез карамыйсыз гына? Менә бүген ипи заводында булдым. Мин карадым. Иртән. Сезгә менә ипи пешерәләр дип карап җирдем. Тәмле пешерәләр микән дип төшереп. Карагыз әле. Мин дә шундый бер гомумирәк сорау узган елларда 31нче тапкыр үтә бит инде, әйме? Сүздә ягында ул теге Совет чорындагысы белән җир белән күк арасы бит инде. Менә үткән якын үткән еллар белән чагыштырганда үзенчәлек нәрсәдә? Берәй нинди изюминка бармы бу ел? Пандемия изюминка. Җафаланабыз. Юк, аның бөтен изюминкасы былтыр пандемия елында 30-нчы татар яшьләре көннәрен уздыра алу. Мин моны ул вакыттагы Идел яшьләр үзәгенең директоры буларак әйтә алам, чөнки былтыр чит төбәкләрдән татарлар җыела алмады диярлек, әмма дәләки менә шу юбилей чарасын без уздыра алдык. Шуңа күрә былтыр чынлап та ул изюминка иде. Инде 30-нчысы белән чагыштырганда анысына хәзер Зөлфия җавап бирә мөгаен. Быелгысын. Гомумән әйткәндә, һәрбер вакытта яңалыгы нәрсә дип сораганда, ул һәр вакыт чаралар бер төрле үтми, һәр вакыт яңаша үтә. Һәм алардан ниндидер яңа темалар, яңа шулык дискуссиялар эчендә ниндидер яңа темалар табылып тора, чөнки бездә төрле мәсьәләләр туып тора. Анысын да әйтергә кирәк. Былтырга караганда, былтыр ул безнең ничектер барыбер юбилейный иде, беренче чираттан да бәйрәмләрдә каралган иде. Шундый әйберләрне быелга караганда безнең шулык күтәрелә торган темалар буенча айтылып торачак инде. Шулык әйтеп киткәнче җанисәп тә яңа тема булып хәзерге вакытта дигәндәй кирип китә безнең. Һәм менә без дискуссион площадкаларда төрле бүгенге көндә ниндидер популяр булган темаларны кузгатырга дип уйлап торабыз, чөнки яшьләрнең дә үзләренең ниндидер төрле запрослары барлыкка килә. Мәсәлән, яшьләрдән сораганда аларга бүгенге көндә нәрсәләр кызыклы? Ул әйтсәң, алар СММ белән кызыксыналар бүгенге көндә. Әлбәттә без шул юнәлештә эшләүчеләрне чакыруны күздә тотабыз. Аларга мәсәлән бизнес кызык, мәсәлән шул ук татарча бизнес, татар ниндидер әйберләрне эшләү. Biz андый лекторларны эшлибез, аларның ихтыяҗларыннан чыгып эшләргә тырышабыз, дөресен әйткәндә. Һәм шулай ук делегатларның үзләреннән тора инде яңалык кертү тагын нәрсә дигәндә, чөнки монда безнең бар шундый ачык площадкаларда кая алар әйтәләр, мәсәлән, минем менә шушындый белемнәрем бар, һәм минем моның белән бүлешәсем килә дип. Һәм аларга да андый мөмкинлекләр бирелә. Әмма традицион рәвешкә килгәндә әйтеп үтәргә кирәк, безнең традиция буенча татар лидерын сайлау дигән, татар яшьләре көннәре лидерын сайлау дигән чара кертелгән дип, һәм ул әйтергән канун бу елда шулай планлаштырылган. Татар лидерын сайлау булачак. Гадәттә без аны карыйбыз аларның ел дәвамында эшләгән, үзләренең оешмаларында актив эшләгән яшьләр арасында сайлана менә бу татар лидеры дигән
bir kişi indi. Тагын сұрауларығыз, күремсің сұраулар біздің тәмам, алайса шуның белән матбугат конференциясын тәмамлыйк. Оештыручыларга яхшы егетләр, кызлар, тәртипле булсыннар. 31-нче татар яшьләре көннәре шәп уссын, күңелле уссын, мәгънәле, нәтиҗәле булсын. Сезгә хөрмәтле коллегалар, хәерле имин көннәр. Бик зур рәхмәт. Бу җегеткә ниндидер бер нәрсәдер приз бирергә кирәк инде. Грамота. Сайлаудан соң.